Исәмсез, минем исемем Илназ. Бүген мин сезгә нык кызыклы тәҗрибәне күрсәтәм. Бу тәҗрибә өчен безгә кирәк шар, су, җеп. Беренчедән мин шарга су салдым һәм җеп белән бәйләдем. Хәзер без җептән тотабыз һәм шарны борабыз. Хәзер без шарга әйләндерергә бирәбез. Без күрдек, су шарның стенасында ага иде. Бу тәҗрибә центробеж көчне күрсәтә. Исәмсез, кадерле дуслар, минем исемем Наилә, мин 9 класс укучысы. Бүген бик кызыклы тәҗрибә булачак. Электр энергиясын алачакбыз. Безгә кирәк лимонлы кисәкләр, бакыр чыбык, кадак, мультиметр һәм яктылык диод. Бакыр чыбык кадак белән тотыштырырга кирәк. Без моны берничә тапкыр эшләдек. Лимон алабыз һәм электр чылбырын җыябыз. Бер ягында кадак, икенче ягында чыбык. Хәзер без күчәнешне үлчибез. 2 вольт булган. Диодны куябыз. Яна. Ни өчен ут яна? Чөнки никель һәм бакыр ике төрле металл. Аларны кислоталы мәхәттә кушсаң, химик реакция башлана. Ул потенциаллар аермасын барлыкка китерә, чөнки күчәнеш барлыкка килә һәм электр диоды яна. Исәмсез, минем исемем Кәрим. Бу экспериментны уздырыр өчен безгә кирәк 1 савыт салкын су, 1 савыт кайнар су, һәм авызыннан шарик салынган шешә. Башта без шешәне кайнар суга куябыз. Шарик кабара башлый. Хәзер салкын суга куябыз. Шарның һавасы чыга. Басым молекулаларның тизлегенә бәйле, молекулаларның тизлеге температураны бәйле.